Кадерланган солдатларыбызның әниләре, иптәшләре, килгән кунаклар, укучылар. Менә безнең бабаларыбыз 41 елдан 45 елга кадәр үзебезнең илдә барган сугышта катнашып, җиңеп, безне яхшы тормышка чыгардылар. Әмма ләкин дальше яхшы шушы тормышта әйбәт кенә яшәр өчен менә кемдер әйтә инде, бу Афган сугышы кирәкмәгән дип, башка сугышлар бик кирәкмәй дип. Безнең коралларыбыз нихәтле генә яхшы булса да, автоматлар, самолетлар, танклар, алар белән управляйта шушындый гади җегетләр. Алар нихәтле яхшы өйрәнәләр ул техниканы. Шул хәтле безнең хәрбиләребез көчле була. Үзебезнең илдә сугышлар бармасын өчен, полковниклар әйткәнчә, сугышны алып барырга кирәк чит территорияда. Әгәр дә безнең правительство андый уй белән безнең гаскәрләрне киткән икән Афганистанга, ул вакытта кирәк булгандыр ул. Хәзерге көндә дә бара бит сугышлар безнең Сирия ягында, анда безнең гаскәрләр тагын катнаша. Анда күрсәтәләр безнең мощь нашего вооружения и вооруженных сил. Чит илләр аны күреп безнең илгә куркып торалар һөҗүм итәргә. Хәзер без менә шушы матур, якты, мул тормышта яшибез. Шушы афганчы җегетләр, безнең бабаларыбыз сугышта катнашкан. Барсына да бик зур рәхмәт. Менә шушы афганчы коллективлары 18 елда башлап, һәрбер йортта һәлак булган безнең җегетләребезгә мемориаль такта куеп чыктылар. Анда администрациядан да булыш булды ул такталарны ясатып кайтартырга. Барсы бу катнашкан кешеләргә алар безнең мәрхүм булган афганчыларның исемнәрен историягә кертеп калдырып, мәңгелеккә калдырдылар аларның исемнәрен. Әниләргә тынычлык, түземлек телим, бик зур рәхмәт. Хәзер афганчыларыбызны кайтып үлгән сугыш кырында мәхрүм булганнарны 1 минутлык тынычлык белән искә алыйк.